Үз сәламәтлегеңне тикшерү, анализлар тапшыру, белгечләрнең консультациясын алу тагында җиңеләйде. Хәзер Түбән Кама районында 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне әлеге процедураларга махсус автомобиль йөртә. Махсуслаштырылган машина иң ерак авылларга керә, ул аз хәрәкәтләнүчән һәм физик мөмкинлекләре чикле халык өчен җайлаштырылган. Тулырак алдагы язмада. Заманча машина беренче пассажирлар белән Тыба авылында урнашкан фельдшер-акушерлык пунктына ашыга. Ылы яшьтәге яшәүчеләр монда диспансеризация үтәр өчен килә. Бик уңайлы ди алар. Машина белән йөрергә миңа рәхәт, конечно. Минем аякларым авырта, йөри алмыйм. Мин ерак юлларга чыга алмыйм, килеп җитә алмыйм мин монда. Менә шуңа күрә машинада яхшы инде миңа. Махсуслаштырылган автомобиль демография илкүләм проектының өлкән бун программасы кысаларында кайтарыла. Ул 5 урынга каралган. Шуларның берсе физик мөмкинлекләре чикле пассажирлар өчен. Мәликә Ибраһимова 81 яшен куа. Хатын-кыз медицина тикшерүен даими рәвештә үтә. Ишектен чыгуга ничек барып җитәрмен икән дигән машина килеп җитте. Рәхмәт. Алланың рәхмәте яусын. Шулай килеп алып китереп куйсалар бик әйбәт. 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне диспансеризациягә җирлекнең фельдшер-акушерлык пунктларына алып киләләр. Әгәр аларга тор белгечләрнең консультациясе яки югары технологияле җиһазларда тикшерү кирәк булса, ул халкын Түбән Кама үзәк күп профильле хастаханәсенә китерү мөмкинлеге каралган. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.